Зей политехник колледжында автосессия 2022 бәйгесі. Конкурсның мақсаты оқу йортында білім алушы студентлар арасында ең яхшы машина айыртушыны ашықлау. Бәйгедә машина айырту таныклыгына ия булган 8 студент катнаша. Быел ул 15-нче тапкыр уздырылды. Егетләр иң элек юл йөрү кагыйдәләрен белүдә онлайн экзамен тапшырдылар. Снижение детского дорожно-транспортного травматизма, выполнение программы Заинского муниципального района по повышению безопасности дорожного движения в 2020-2022 году. Это мероприятие и входит в эту программу. Ну и одним из пунктов является отбор сильнейших студентов на зональный этап. И если повезет там, тогда и на республиканский этап автосессии 2022. Бәйгенең икенче өлешендә егетләр колледж автодромында автомобиль белән идарә итүдә осталыкларын күрсәттеләр. Я уже готов. Вот недавно сдавал на права. В 22 году, в январе, я все знаю прекрасно. Все сдано хорошо. Сдал с первого раза. Нәтиҗәләр буенча 3-нче урында Олег Лопатин, 2-нчедә Олег Кондрабаев калды. Җиңүче исеменә Сергей Демеев лаек булды. Республика конкурсының 23 сентябрьдә Әлмәт шәһәрендә узган зона этабында Зей политехник колледж командасы 1-нче урынны яулады. Хәзер алар Зейданын Казан шәһәрендә якларга әзерләнә. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.